أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары салып, ил-көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт насыйп итсен Аллаһ Субхана Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдисе Хуббуд дөнья рәсу кулли хатиәтин ди. Дөньяга мәхәббәт тоту, дөньяга бәйле булу, ягъни һәрдаим дөнья артыннан җөгерү, ихлас күңелдән анарга мәхәббәт тотып, аны сөеп, бөтен хатаның синең тормышыңдагы бөтен хатаның башы шуннан китә ди. Ягъни дөньяга бәйле булу, дөньяга, дөньядан теге Аллаһы Тәгаләдән бизеп, гел дөнья артыннан җөгереп йөрү мәсьәләсендә сүз бара. Шулай ук Аллаһ Субхана Тәгаләнең Расуле безгә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Хуббука шәйъан юъми ва юсим. Ягъни дөньядагы берәр нәрсәне, әшья, ягъни Аллаһ Тәгаләнең мәхлугын ярату, анарга күңелеңне бәйләп кую сине сукыр итә һәм саңгырау, ишетмәс дәрәҗәсенә җиткерә, ди. Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы ике хәдисе, ягъни дөньяга шуның кадәр кенә карагыз, ди, дөньяны үзегезне тормышыгызны алып барырлык, ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә күңелегездә булсын. Һәрвакыт Аллаһ Тәгалә күңелегездә булган вакытта гына, һәрвакыт Аллаһ Субхана ва Тәгаләне күңелегездә тоткан вакытта гына сез туры юлда булачаксыз. Аллаһ Тәгалә сезгә бөтен мәрхәмәтен, бөтен рәхим-шәфкатен җибәрәчәк, ди. Әгәр дә инде берәр нәрсәгә күңел салып, анарга өзелеп, шундый киселеп, өзелеп дәрәҗәсендә яратып, шунарга бәйле булсаң, ул сине сукыр да, саңгырау да, Чукрак та кыла һәм сине бәхетсез итә, ди. Ни өчен бәхетсез итә? Чөнки син аны югалтсаң, мәсәлән, әгәр дә син өеңдә берәр әйбергә бәйле булып, әгәр дә анарга шулкадәр күңел багласаң, күңел тотсаң, ул әйбереңне югалтсаң, дөнья беткән кебек тоелачак сиңа, ди. Син анардан башка бер нәрсә күрмисең. Әнә Аллаһ Субхана ва Тәгалә ничек сыный кешеләрне, кемнедер шушы дөньяга бәйләп, дөньяга бәйли дә, Кешене адаштыра да, Аллаһ Тәгалә адаштыра бит. Безгә үзе үк әйтеп тора. Мән юдлилиллаһ фәлә һадия лә. Кемне Аллаһ Тәгалә юлдан тайпылдырса, адаштырса, туры юлга чыга алмас, ди. Үзе һидәяткә күндерүче. Шуңа күрә тәүфик, һидәят сорыйбыз һәрвакытта да. Я Раббым, тәүфик бир, я Раббым, һидәят бир, дибез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер кешене дөньяга бәйле, бәйләп куйса, атлаган саен хата кыла башлый. Атлаган саен дөньяви хатасын кыла башлый. Аллаһ Тәгаләне уйламый чөнки. Ни өчен Аллаһ Тәгаләне уйламый? Чөнки аның күңеле бөтенләй шушы дөнья белән тулы. Ул шулкадәр әйбергә гашыйк булган була, яки берәр кешегә, бер кеше икенче кешегә гашыйк була, әнә җегет кызны ярата, кыз җегетне ярата да, сукыр, чукрак була ул, бернәрсә күрми, бернәрсә ишетми. Туганнары әйтеп тора, мәсәлән, син моның кадәр күреп торасың бит инде нинди кеше икән, кая барасың, авызың ачып, дип әйтеп тора, беркемне тыңламый, беркемне күрми ул. Яки Аллаһ Субхана Тәгалә бер дәрәҗә белән кешене шулай адаштыра. Ул дәрәҗәгә менә дә, бер ниндидер бер җитәкчелеккә менә дә, Аллаһ Субхана Тәгалә аны шуның күңелен бәйләп куя да, бу кеше шушы дәрәҗәне сөя башлый, ул әнә күпме кешеләр Күргәнебез бар, җитәкчелектә йөриләр, йөриләр дә, бер-бер хәл килеп чыкса, хәтта үзләрен үзләре дә кул салып, бу дөньядан китеп баручылар булды. Андыйлар да бар. Яки бөтенләй бетәләр. Бөтенләй төшенкелеккә төшә башлыйлар. Яки мал белән Аллаһ Субхана Тәгалә малга карата әгәр дә синең мәхәббәтең бар икән, гел мал җыерга тырыша. Мал җыя, җыя, җыя һәм аны Аллаһ Субхана Тәгалә шушы малын ала да куя. Яки ут белән ала ул аны, яки су белән ала, яки инде башка төрле берәр хәвеф-хәтәр килеп чыга, Алла гына сакласын. Бөтен малын ала да китә. Нәрсә турында әйтә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм? Дөньяга шулкадәр генә бәйле булыгыз, ди, кирәк кадәрек кенә. Катып үлмәстән, катып үлмәслек дәрәҗәдәге кием, торак булырга тиеш. Каядыр кереп башыңны куярлык. Җитәме кешегә? Җитә. Ачка үлмәстән, ашаган вакытта да өчкә бүлегез ашказаныгызны, ди. Инналлаһа ла юхиббул мусрифин. Аллаһ Тәгалә исраф кылганны яратмый. Әгәр дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисе, әгәр дә сез ачыкмыйча, ашыйсы килмәгән рәвештә, инде шул дәрәҗәгә җитеп, теге ачыктым, шулкадәр ашыйсы килә, дип әйтерлек дәрәҗәгә җитмичә ашадыгыз исә, ягъни тук килеш, Тук булган килеш ашадыгыз исә, бу ризык исраф булды, ди. Аллаһ Тәгалә лә юхиббул мусрифин. Аллаһ Тәгалә исраф кылучыларны яратмый, ди. Тук килеш ашамауны әйтә, әнә, өчкә бүлегез ашказаныгызны, ди. Шулай ук өчкә бүлдегез, берсе ризык, берсе су, берсе сулыш алыр өчен дә, һәм өстәл яныннан, өстәл янына ачыгып килегез, өстәл яныннан тукланып ук бетмичә китегез, ди. Ни өчен? Исраф булмасын өчен, дөньяга бәйле булмасын өчен. Чөнки бер кеше Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушы малына бәйле була да, аны югалта да, әз генә, әнә, күрәбез әле ашарга да бар, бөтен нәрсә дә бар, бер сүз чыгаралар да, кара әле, бетә икән анда, арпа бетә икән, карабодай бетә икән, шәкәр бетә икән дип, капчык-капчык ташый башлый, макарон бетә икән дип, ташыдылар, ташыдылар да, сиксәндә, туксаннарда балконнарын тутырдылар, тутырдылар, оннар белән, бөтен он кортлады, макароннары кортлады, бөтенесен чыгардылар да сиптеләр. Бактың исә, бу сакланып җиткәнчә, ул макароннар инде кибетләргә чыкты, карабодае да булды, шикәре дә булды, кеше алырлык дәрәҗәдә булды. Аллаһы Тәгалә кешене бу дөньяда яшәтә икән, ризыксыз калдырмас, аны да белергә тиешле. Бер нәрсәгә дә бәйле булырга кирәк түгел. Бәйле булырга дигән сүз, ягъни бөтен күңелеңне салып яшәргә кирәк түгел дөньяви әйбергә. Чөнки дөнья бер алдый торган бер начар шундый бер кеше кебек. Ирләрдән дә, хатыннардан да шундый бер алдалый торган кешеләр була, мәсәлән, ул сине алдалый да, сиңа вәгъдә итә дә, юкка да чыга. Дөнья да шуның кебек. Дөнья сиңа әллә нәрсәләр вәгъдә итә дә, юкка да чыга ул. Син әгәр дә дөньяга бәйләнгәнсең икән, Аллаһ Тәгаләне онытырга мәҗбүр буласың. Бер ирнең күңелендә ике калеб булмый, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Ягъни ике нәрсәне бер юлы сөеп булмый. Ике нәрсәнең гә карата мәхәббәтне күңелгә кертеп булмый. Яки син дөньяга карата мәхәббәтне күңелеңә сеңдерәсең, яки Аллаһ Тәгаләгә карата. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәтең булганда да, дөньяны син Аллаһ Тәгалә кушканча, Аллаһ Тәгалә риза булганча, үзеңнең тормышың алып барырлык дәрәҗәдә генә тотасың дөньяны. Чөнки безнең иң бөек максатыбыз, ахирәт. Менә без бу дөньядан китәбез дә, бу дөньяда бернәрсә дә калмый. Бу дөньядан бернәрсә дә калмый безнең кесәбездә дә, кәфеннең кесәсе юк. Мәетләрне җуучы, мәетләрне җирләүчеләр күрәләр. Озатучылар беләбез ки, мәет, кәфеннең кесәсе юк. Кануни Солтан Сөләйман, Әнә мин үлгәч, ди, кәфенлектән бер кулымны кәфенләмичә чыгарып калдырыгыз, ди. Колаша белән күтәреп барганда кул асылынып торсын, ди. Ни өчен, йә солтаным, диләр. Белсеннәр, күрсеннәр. Солтан, шуның кадәр күз бөек булган солтан, ни зурлык территорияне дер селкетеп, куркытып тора торган бер солтан, бу дөньяга буш кул белән килде дә, буш кул белән китте дигәнне күрсеннәр, белсеннәр, ди. Шуның зурлык солтан да монда, шуның кадәр үк зур җитәкче дә, шуның кадәр үк патша да, падишаһ та бу дөньядан буш кул белән китә. Дөнья без киткәннән соң кала бездән. Шуңа күрә әгәр дә дөньяга бәйле икәнбез, күңелебезне бәйләп куйганбыз икән дөньяга, ул вакытта дөнья монда кала, безне озата бармый. Кабергә нәрсә бара? Ахирәт өчен тырышкан гамәлебез. Гамәлебез бара. Бөтен нәрсә, әнә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән хәдисе бар бит, бөтен нәрсә синнән кача, ваз кичә, йөз чөерә синнән, ди. Каберстанга өч нәрсә озата барыр, туганнары, малы һәм гамәле. Туганнары, анадан калган малны садака иттереп, каберстанда, кабер янында таратырлар да садака иттереп, һәм борылып китеп барырлар, ди. Малын алган, садака иттереп алган кешеләр дә чыгып китерләр. Туганнары да чыгып китерләр каберстаннан. Үзенә шушы гамәле белән икәү генә калачаклар, ди. Һәм шушы гамәленә карата изге гамәл кылдымы, явыз гамәл кылдымы, аннан соң инде Аллаһ Субхана Тәгалә шушы торышына карата әкрен генә ахирәтенә дәвам итә. Мәңгелектә. Алла сакласын. Һәрберебезгә дә Алла Субхана Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу сүзләренә колак салып, шушы дөньяны сөю, хуббу дөнья рәсу кулли хатиәтин, ягъни дөньяга гашыйк булу бөтен хатаның башы дигән шушы хәдисләргә туры китереп, Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгаләгә генә шушы мәхәббәтебезне тотып яшәргә насыйп итсен. Шулай ук хуббука шәй, нәрсәдер нәрсәгәдер бәйле булу, сине югми вә юсим, сине сукыр да, чукрак та итә, сакланыгыз дигән шушы үгет-нәсыйхәтләрне күңелебезгә сеңдереп, шулай Аллаһы Тәгалә кушканча гына яшәргә насыйп итсен. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу.